Шишменең ак әбисе Люция апа авылдашы Асия белән иртәдән кибеткә юл ала. Яллар алдыннан ашамлыклар һәм көндәлек кирәк яраклар алып каласы. 200 кеше яшәүче авылның бердән-бер сәүдә ноктасы бит ул. Авыл җирлегендә иң кирәкле ипи һәм кәүешләр Люция апаның букчасына салына. Үзе дә гомере буе сәүдә өлкәсендә хезмәт куйган 82 яшьлек өлкән кеше кибетче һөнәре җиңелләрдән түгел ди. Верхний Уральский РТПда опять ташыдым, экспедитор булып эшләдем. Әлеге шушы кибетләргә тоже халыкка опять ташыдым. Киемнәр җиренә ташыдым. Мин дә шул продавец булып эшләдем. Люция апа һөнәрен бүген кызы Гөлсинә дәвам итә. Сатучылар династиясына икенче кызы Гөлсирә дә тугры калган. Үз эшем бик ошыймаган, кичкенәдән хыялландым инде. Баштан битендә райпода, теге алдагы Советский Союз вакытында райпода эшләдем. Моны хәзер 5 ел була. Монда уже халык белән эшләргә яратам. Шишмәдә кибет 5 ел элек Нурлат кулланучылар җәмгыяте тарафыннан ачыла. Килеп товарлар сатып ала торган нокта гына түгел ул. Шунда хәлләр белешенә, яңалыклар колакка керә. Авыл өлкәннәре өчен аралашу урыны да әле. Шәһәр якында гына булса да, авыл кибетен берни дә алыштыра алмый ди Әлфия ханым. Монда безнең шәй урында дип әйтергә мин. Гөлсинәгә телефоннар аркылы звонит бездә Гөлсинә мам киләбез дип. Әфия апа хәзер шәй куям ди. Шәйдә шәбез, әйберләр дә алабыз, шушында әйтенде без күрешәбез, авылдашлар белән, әбиләр белән сөйләшәбез бөтенебез бергә. Яңалыклар бөтенесе шунда безнең әбиләр белән бергә. Әйберләр кайтып тора кибеткә, бөтен нәрсә бар. Әлфия апа авылдашы Минзифа Вәлиева белән авыл яңалыклары турында фикер алышкан арада кибетче Гөлсинә сатып алучыларга хезмәт күрсәтә һәм иртәгесе көнне кайгырта. Атнасына 2 тапкыр районның ерак авылларына күчмә сәүдә белән чыга ул. Иртә белән чыгып китәбез саат 5-тән. 6-да кайтып керәбез, 12 сәгать менә йөрибез. Бик көтеп алалар, әзрәк соңга калсак та уже шалтыраталар, куясыз, киләсезме, килмисезме, әллә ташламагыз инде диләр әбиләр. Бик заявка буенча эшлим, телефон номерны бирәм сразу, кемгә нәрсә кирәк, тырышам апарырга. Кулланучылар җәмгыятенең Нурлатның 4 авылында стационар кибете бар. Райпода 18 кеше хезмәт куя. Сәүдә тармагын барлыгы 1000 ярымлап Нурлатлы үз һөнәре иткән.